أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Bilgenibizçe İslam dini özünün təğlimatları bilen bilgili. Təğlimat yani nindidir iretu, yol ko'rsatu, ya bulmasa kişilerge nersedir yekilew dip anlayız. Şoňa göre kayber kişiler İslam dini turunda söylегәндә, bizning üstübizge nersedir alarga kirek. Biz bit nersedir işlerge tiyiş. Bizge indir vazifalar yüklene dip korkalar. Lakin İslam dini təğlimat ikinçidirle etkende bir dogma bilen gene tugul. Kişilerinin sosyal, ijtimai tırmışların özgertüge de bik zor mühim rol oynay. Eğer de ihtibar etsek, İslam dininde kişinin ahlakına, anın özün tutuşuna, silemine, kişiler münasebetine, hatta gıybadetke qaraganda da kübrak urunlar verilir. Mesela Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta, kişinin ahlakı kıyamet gününde, ölçevde, mizanda en ağır amellerinden bulurdu. Yani anın ağırlığı, özün tutuşu kişinin ahlakı hiç şeksiz gıybadetler bilen bir retten ağırlık bulup sanalar izgi ameller hesabındadır. Менә шулар рәтендә әлбәттә әйне сөйләп китәсе килә кешенең бер начар әхлагы турында, ул да булса гыйбат сөйләү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтә: "Әл-гыйбату ашадду мин-аз-зина." Гыйбат сөйләү, я булмаса икенче төрле әйткәндә, кешенең артында ул яратмаган сүзне сөйләү, без аны гыйбат дибез. Гыйбат сөйләү зинага караганда да яманрак дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шул вакытта бездә дә шул ук сорау туа. Һәм сахабаларда да шул ук сорау туган. Нишләп, и Расулаллаһ, зина бит инде ул никахсыз җинси мөнәсәбәткә керү ни дәрәҗәдә зур гынах. Хәтта шәригатьтә зинага карата таяк белән суктыру җәзасы да каралган. Гыйбаткә андый җәза юк. Ничек инде ул зинага караганда да зуррак гынах булсын? Зина бит нинди пычрак эш дигәч, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem әйтә: Әгәр кеше зина кылса ди, Аллаһы Тәгалә каршында тәүбә кыла да, Аллаһы Тәгалә аның гынахларын кичерә ди. Ләкин кеше әгәр дә гыйбат сөйләсә ди, Аллаһы Тәгалә аның ул гыйбатын гынахын кичерә алмый ди. Ничек кичерә алмый? Чөнки иң беренче бу кеше кем турында гыйбат сөйләгән, шуннан барып гафу үтенергә тиеш. Аннан соң гына Аллаһы Тәгалә аның шушы гынахын кичерә ди. Шуңа күрә менә бу шарт белән бәйләнгәнгә күрә, зинага караганда да гыйбатның гынахы кичерелүе авыррак. Һәм бит күбебез моның турында уйланганы да юк. Гыйбат әйттем, сүз сөйләдем, тәүбә әйттем, авызымнан җил алсын, онытырга кирәгендә аны гыйбрәт булсын дип кенә без шушы сүзне җибәрәбез. Берәр кешенең зина кылганын ишетсәк, ой фәхиш, ой бызыклык, карале, ни дип шул дәрәҗәгә төште икән, шулай ярыймыни инде. Монда бит Аллаһның аңа ләгънәте була дип без куркуга калабыз. Менә теге кеше янына барып, мин бит бу кеше турында гыйбат сөйләдем. Син, кардәшем, минем сөйләгән сүзләремне гафу ит, өстеңә алма. Зинһар кичер мине, һәм башка мин кабатламам дип әйтергә без авырсынабыз. Bir караганда психологик киртә. Кемгәдер барып, гафу үтенү, баш ию һәм хатаңны тану. Ләкин шуның аркасында Аллаһы Тәгалә синең гынахыңны кичерә. Аңларга тиеш без, мөхтәрәм кардәшләр, гыйбатның җиңел гынах түгел икәнен. Һәм дә ни дәрәҗәдә кешелегә дә, сөйләгән кешегә, сөйләнгән кешегә дә зыян китергәнен. Шуның аркасында язмышлар җимерелә, гаиләләр таркала, кешеләр эштән китергә мөмкиннәр. Аллаһы Тәгалә безне шушы гынахтан саклый күрсен. Кай чакта минем әйтәсем килә, тулы бер халыкларның юкка чыгуы да ниндидер гыйбат, бохтан белән бәйле булырга мөмкин. Аллаһы Тәгалә телләребезне, фикерләребезне, йөрәкләребезне чистарта күрсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.